Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Төзелеш башланды. Мәләкәснең аръягында тиздә мәктәп һәм балалар бакчасы барлыкка киләчәк. Баланы кайтарырга ярдәм итегез. Шәһәрдәшебез рәсми рәвештә аның өчен шит булган кызы өчен көрәшә. Шәмәһә бәрәңге, ак төстәге кишер. Көзге яфрак дип аталган күргәзмәдә тагын ниләр бар? Соңгы 5 ел эчендә яңа 5-нче мәктәп демография милли проекты ярдәмендә Мәләкәс Оръягы микрорайонының 25-нче комплексында балалар бакчасы һәм мәктәп төзелешенә керештеләр. Хәзер билгеләнгән участокларда җир эшләре бара. Урында Лилия Гатина булды. Мәләкәс Оръягы микрорайонында йортлар төзелеше дәвам итә. Яңа йортлар белән бергә балалы яшь гаиләләр саны да арта. Берәүләр балалар бакчасы, икенчеләре мәктәпкә мохтаҗ. Микрорайонда яшәүчеләр сүзләренә караганда, мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре һәм әлегә бердән-бер мәктәп барлык теләүчеләрне дә кабул итә алмый. Алар тулы. Яңа уку елына биредә балалар бакчасы һәм яңа мәктәп салынырга тиеш. Да, конечно, уж нужно. Очень хотим, чтобы построили. Садиков не хватает тоже. В школе тоже мест нету. Вот. Социаль объект өчен җир Фоменко проспекты һәм шәхси сектор арасында каралган. Хәзерге вакытта әзерлек эшләре бара дип аңлатты башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илмир Исхаков. Финанслар чыганагы барлыкка килү белән үк төзелеш башланырга тиеш. Мәләкәс Оръягы территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе сүзләренә караганда, алар мәктәп төзелешәге турында ишеткән. Наш микрорайон молодежный, и в среднем в каждой семье имеется по 3 детей, воспитывается. И поэтому очень мы ждали школу, потому что новая школа сейчас очень перегружена. Мәләкәс Оръягы микрорайонында яшәүчеләр яңа мәктәп төзелгәч, өстәмә җәяүлеләр юлларында булдырырлар дип өметләнәләр. Белем бирү учреждениесе һәм микрорайон арасы машиналар күп йөри торган урын. Очень опасно, да. Если же решат через дорогу построить, соответственно, нужно проложить правильную дорогу, то есть, да, к подходу к этой школе. Также нужно проложить подземный переход только, допустим, лежачим полицейским, зеброй, только светофором. Это небезопасно. Яңа мәктәп 1224 укучыга исәпләнгән. Бу соңгы 5 елда Чаллыда демография милли проект кысаларында төзеләчәк 5-нче яңа гомуми белем бирү бинасы санала. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Баланы кайтарырга ярдәм итегез. Безнең редакциягә шундый үтенеч белән шәһәрдәшебез Рөстәм Сафин мөрәҗәгать итте. 2012 елда Ираты яшь ярымлык баласы булган Илүзә исемле хатын-кыз белән таныша. 2017 елда ул вафат була. Хәзер Рөстәм 7 яшькә кадәр тәрбияләгән кызы өчен көрәшә. Бу турыда тулырак Эльвина Андрова сюжетында. 2 ел дәвамында Рөстәм Сафин баланы үзенә кайтарырга тырыша. Әйтүенчә, опека һәм попечительлек бүлегендә бер генә җавап кайтаралар. Формаль рәвештә кыз аның өчен чит кеше. Опеканы якын туганнары гына рәсмиләштерә ала. Мне в опеке всегда говорили то, что вот вы одиночка, вам надо жениться. Да, я им устал, конечно, объяснять это, то, что без Азалии я не могу такие действия принимать, потому что мы одна семья. Сафиннар гаиләсе әйтүенчә, алар хәтта кызның әбисен дә үз фатирына керткәннәр. Хатын-кыз алар белән ярты елга якын яши. Бу чорда әбигә, балага опеканы рәсмиләштерә алганнар. Ләкин бер айдан хатын-кыз баланы алып, арендага алынган фатирга күченә. Сафиннар әйтүенчә, алар хатын-кызны исерек килеш күреп, опекага хәбәр иткәннәр. Чираттагы кисәтүдән соң аны бала хукукларыннан мәхрүм иткәннәр һәм барысы да өр-яңадан башланган. Мондый хәл законны һәм опекунлыкны рәсмиләштерү тәртибен белмәү аркасында килеп чыкты дип аңлатты безгә юрист Илнар Сафин. Рөстәм опека һәм попечительлек органнарына гариза язарга, алар үз чиратында акт төзергә һәм иратның опекун буларак туры килүе яки килмәүе турында нәтиҗә чыгарырга тиеш иде. Әмма шәһәрдәшебез тәрбиягә бала алган ата-аналар мәктәбендә укырга кирәклеге хакында да белмәгән. Бу турыда аңа узган елның октябрендә гына хәбәр иткәннәр. Нәтиҗәдә ул баланы опекага алу мөмкинлеген кулдан ычкындырды дип нәтиҗә ясады юрист. Он понимает свою ошибку, понимает, что время упущено. Органы опеки и попечительства сейчас говорят о том, что, к сожалению, ребенок адаптирован, и сейчас вырвать его из другой семьи не получается. Рустам разводит руками, и его сейчас интересует вопрос, кто за все это будет отвечать. Опека һәм попечительлек органнары белгечләре бала мәнфәгатьләрен истә тоторга тиеш ди шәһәрдәшләр. Баланы бу елның август аенда кызлыкка алалар. Рөстәм һәм аның әнисе Венера Сафина үз сүзләренә караганда, тәрбиягә бала алган гаиләдә тагын бер бала тәрбияләнә. Алар әйтүенчә, кыз куркып калган, үз эшенә бикләнгән. Кызым, говорю, тебя не обижают,
Нет, нет, говорит, вот так вот опустила глаза. Я говорю, тебе не разрешают с нами разговаривать даже. Давай, говорю, обнимемся. Она вот так вот меня обняла, да, вот, как ребенок обнимает, и вот так вот висит на мне и вот и качается. Шәһәр опека һәм попечительлек органнарының комментарий булмагач, безнең төшерү төркеме Рөстәм белән бергә Татарстан Республикасында бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Гүзәл Удачнага ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Мы обсуждали все разные вопросы с разных сторон. Но тогда про оформление опеки, даже не про усыновление, про оформление опеки со стороны вот заявителей не было. Разве вы сами не предлагали, если уж девочка столько времени сама жила? Именно семья. Да, это же семья все равно. Им так Даже ни одну фотографию нельзя посмотреть. Шола опекасы белгечләренең җавабы Гүзәл Удачнаны канәгатьләндермәде. У ситуацияны үз контролена алырга һәм тикшерү уздырырга вәгъдә бирде. Шулай ук кызның адаптациясын тикшерү өчен психологик экспертиза үткәрергә тәкъдим ителде. Тик моны законлы вәкилләр ризалыгы белән генә яки опека һәм попечительлек бүлеге гаризасы буенча гына эшләргә мөмкин. Рөстәм Сафинның баланың тормышына һәм сәламәтлегенә берни дә янамый икәнлегенә тәгаен ышанасы килә. Моны белү өчен ул опека бүлеге белгечләрен гаиләгә баруын сорады. Без вакыйгаларның үсешен күзәтеп торачакбыз. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Хуҗасыз хайваннарны тоту һәм аларны тәрбияләү чаралары республика бюджеты чыгымнарын 2 мәртәбә 56,5 миллион сумга кадәр арттыруны таләп итә дип сөйләде Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары Тахир Хадиев. Аерым алганда, хәзер әлеге документ буенча хуҗасыз хайваннарны аулауга, аларны приютка илтүгә һәм агрессивлык күрсәтмәгән хайваннарны кире кайтаруга киткән чыгымнар исәпкә алына. Шулай ук суббай хайваннарны дәвалау, профилактик чаралар, аларны приютта тоту, стерильләштерү, дәваланмый торган авыру хайваннарны йоклату да исәпкә алына. Шәмәхә бәрәңге, ак кишер, тромбоны, музыка коралы хәтерләткән кабак. Буларның барысында экология һәм табигать саклау музейында ачылган көзге яфрак күргәзмәсендә күрергә мөмкин. Музейның экспонатлары, шаллы оешмалары һәм һәвәскәр бакчачыларның иҗат җимешләре һәм уңышлары. Үзенчәлекле күргәзмәнең ачылуында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Көз ул матур пейзажлар гына түгел, әҗилек, җимеш һәм яшелчә уңышы да. Бакчачылар кибет киштәләрендә очратып булмый торган экзотик культуралар тәкъдим иттеләр. Бирдә балалар бакчаларында тәрбиянүчеләрнең һәм укучыларның да эшләнмәләре урын алды. Кайбер хуҗабикә дегустацияга гадәти булмаган яшелчәләрдән экзотик кайнатмалар һәм тәм-томнар алып килде. Сегодня много очень представлено нового. Удивительные, изысканные виды варенья, домашних заготовок. Мы здесь увидим повидло, все остальное. Табиб Юлия Бунов гадәти булмаган яшелчәләр белән мавыга. Әйтүенчә, гади культураларга караганда аларны үстерү катлаулырак, әмма гади яшелчәләрдән аермалы буларак алар салкын җәйләргә тотыраклы. Мәсәлән, кабак тромбон, ул сезонга караганда зур күләмгә җитте. Ә пастернак тәме буенча сельдерейны хәтерләтә. Теләсә нинди ризык әзерләгәндә кулланырга мөмкин, аны үрчетү дә зур тырышлык таләп итми. В Западной Европе там без пастернака ничего не готовится. А выращивается он в десятки раз легче сельдерея. Сельдерей это очень прихотливый растение, очень трудно выращивается. Күргәзмә атна дәвамында эшләячәк, бирдә иң яхшы экспонат дип аталган бәйгедә игълан ителде. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә иктәр соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Тотальная распродажа осени в фирменном магазине Polaris в ТЦ Sunrise City. Только 5 дней. С 24 по 28 октября скидка 50% на все товары бренда Polaris и 30% на все телевизоры. Не упусти свой шанс. До 1 ноября уролог плюс УЗИ или гинеколог плюс УЗИ всего за 1000 рублей. Альфа-клиник 200-222. Военные ехали на войну, но узнали, что в Ильдоме ночь распродаж. Война войной, а диваны в Ильдоме. Набережные Челны, ТЦ Алтынай.